Менә бүген барыбызда безнең традицион һәр елны үткәрелә торган мөселман балалар өчен оештырылган туган як лагерена барырга җыендык. Көннең шушындый болотлы, әз генә яңгырлар явып торуына да карамастан, балалар бик матур итеп җыелып килгәннәр. Һәм дә аларның кәефләре яхшы. Әйтергә кирәк, ни өчен дигән вакытта алар бу көнне бик озак көттеләр. Кәефләрем әйбәт, яңгырдан курыкмыйм. Чөнки бу безнең үзебезнең шәһәребездә ел сайын үткәрелә торган бары тик мөселман балалар өчен генә булган 18 көнлек лагерь. Мин 5нче тапкыр барам. Дусларым бар һәм җалытып барабыз. 18 көн эчендә, шушы безнең 23-ннән 11 июльгә кадәр, 23 июньнән 11 июльгә кадәр булачак бу иншаллах бу лагерь. Һәм шушы вакыт эчендә безнең балаларыбыз инде дини гыйлемдә алырга, мастер-классларда да катнашырга һәм әйтергә кирәк, тәмле итеп ашарга да, физик күнегүләр белән дә шөгыльләнергә планлаштыралар, чөнки укуларны тәмамлаганнан соң бу җәйге ялны алар бик теләп көтеп тордылар. Ә безнең инде үзебезнең барлык шушы лагерьне оештырган җитәкчеләребез, вожатыйларыбыз, әйдәманнарыбыз бөтенесе шул кадәрле нык итеп әзерләнделәр. Һәм шушы мастер-класслар өчендә, төрле чаралар өчендә, сабан туйлар өчендә, шушы дәресләр, дини гыйлемнәр алу өчен булган дәресләр өчендә бик күп материал тупланды, бик нык әзерлек алып барылды. Үзенең махсус программасы белән керәбез иншаллах. Алла шөкер, безгә 4 автобус бирелде. Кызганычка каршы безнең яңгыр явып килә. Әмма шуңа карамастан елмаеп, әлхәмдүлилләх, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып, без инде лагерьгә җыенабыз, күңел итеп ял итәргә тырышырбыз. Шушы 160 бала, шушы көннәр эчендә безнең дини гыйлем, тәрбия, физик тәрбия алу белән бер рәттән, алар инде үзләренә киләчәккә, туган якка булган мәхәббәтне дә уятуга булган төрле очрашулар, төрле сәяхәтләр оештыруда да катнашачаклар иншаллах. Инде Аллаһның рәхмәте белән көннәрне дә матуррак итеп җибәрсә, алга таба без бик шатлыклы булабыз, инде гада булырбыз иншаллах. Ул вакытта балаларга тагы да күңеллерәк, тагы да истәлеклерәк, озак күңелләрдә сакланырлык чаралар белән үткән шушындый туган як лагере булыр иде дигән теләктә калабыз. Ата-аналар белән дә бергә җыелып сөйләштек. Алар да безнең бик позитив рухта, бик матур итеп әзерләнеп киләләр. Менә күрәсез, җыелыш вакытында да теге артык сораулар да бирмичә, үзләренең шушы лагерьне күптән көтүләрен белдерделәр һәм бергә теләктәшлек белдереп, бергә матур гына итеп, шушы лагерьне үткәрергә насыйп булсын дигән теләктә калабыз.